Bugun özünün 45 yaşlık matur юбилейін Яңа Земница авылында туып үскен. Бүгінгі күндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Илнур Тәфиқ улы Бахтияров каршылый. Аны әлеге күркәм бәйрәме белән, яраткан хатыны Динара балалары белән котлап китергә булдылар. Яраткан кешем минем. Үз гомерендә күптән түгел генә очратсам да, мин үземне синең яныңда бәхетле итеп сизәм. Чөнки син мине бер сүздән аңлаучы кешем. 45 яшь, ул әле ни артык күп түгел. Ләкин гомерләрнең уртасына әкренләп якынлаша башладым. Безнең күптән түгел генә укылган никахыбызга тап тидермичә, алда да бер-беребезгә терәк, кирәк булып гомер кичерсә идек. Исәнлек, саулык сиңа кадерлем, бәхетле бул. 45 әле зур яшь түгел, башы гына гомернең, ләкин бик кытлысы килә туган көнен иремнең. Уйнап башланган мәхәббәт чып-чынга әверелде, таңга кадәр йылдыз санап, инде бик аз йөрелде. Озак еллар бер-беребезне язмыш очратмый йөртте. Шөкер Алла, безгә дә ул гаилә корыр чак җитте. Хезмәтен белеп башкара, бар җиренә җиткерә. Аның эшеннән бер кеше зарланмаслык иттерә. Терәгең барлыгын белгәч, давыллар да чигенә. Кара болытлар чыкмасын гаилә безнең күгенә. Тормышның тик башы гына, яшисе алда әле. Гомерләрнең куанышып алга барырлык мәле. Бер-беребезне аңлап, санлап, яклап һәм саклап яшик. Бик авыр минутларда да хөрмәт белән эндәшик. Синең ышыгыңда булу безгә Илнур бик рәхәт. Синең белән очраштырган Ходаема 1000 рәхмәт. Илнур Тәфикович, без дә бу теләкләргә кушылабыз һәм махсус сезгә дип бүләккә җыр юллыйбыз. Sırasalar minən yollarına alır, barmı senin aşıqdır yarın. Elle koydam seni saylar idim, eytir idim ol bitsin canım. Məhəbbətdə barlı qanadımsın, Tengrim seni sevib bilgənidir. Suluşunda yeşim hər səğətim, senin üçün yanam kiyəm gel. Oylamışa turgan minutum yok, anlat almayım canım halatim. Yaratırğa barı bulduralam, eminim yok başqa sələtim. Məhəbbətdə barlı qanadımsın, Tengrim seni sevib bilgənidir. Suluşunda yeşim hər səğətim, senin üçün yanam kiyəm gel. Məhəbbətdə barlı qanadımsın, Tengrim seni sevib bilgənidir. Suluşunda yeşim hər səğətim, senin üçün yanam kiyəm gel. Yollarıma nurlar düşedin de, Kuşak jeyip çıktın karşıma. Yaşım bugün siyu nazlarında, rahmetlimin sina barsına.